Теге насчет три татарина белән в Грузии. Исеме төшеп тагын мин бүген ишеттем ул голосовойны. Тагын более правильнырак әйтәм хәзер. Короче, алар машинада барганнар, 116 номер белән машинада барганнар. И эләккәч, аларны шул грузинский шул командир сораган, нәрсәгә килдегез? Теге паспортыгыз нинди? Российский. Телегез нинди? Татарча, ну татарча булар инде, татарча белә икән. Мусульманлар татарча сөйләшкән. Ну, паспортны күрсәт, паспортта бит Татарстан дигән. Ну и что? Паспортыгыз бит урысча язылган дигән. Шул, короче говоря, акчагыз үзегезнеке бармы? Юк. Мана акчагыз, номерыгыз, паспортыгыз, бөтен әйберегез булгач килерсез дигән. Вот примерно шулайрак инде.